что, ты заполучил секретный рецепт их вкуснейшего хумыса? Я не понимаю, о чем они говорят. Подойду поближе. Я не понимаю, о чем они говорят. Попробуй записать на диктофон. Biz de tağın tыңларга маташа, уларды мәрәкәләйек. Әйдә. Тәмле кымыт килеп сыккансын, сөгөлдөр, укроп, кайын һава 15 мең калтыртыр кирәк. Шулай еңелме? Уларның бешергәненә карагым килә. Нәмә килеп сыгыр икән? Борщ? Борщ! Как борщ? Действительно борщ. Учи башкирский. Борщ.